Жәй күннің ісі havada мен суда қиынам, езем, шешіретем, ойнайым, шумам, башым білән суны сізем. Шул рәвешчә бір сағат ярым қадәрле уйнағаш, инде шаян бір сағатсыз тирләмін деп уйлагаш. Йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс башым. Куркам үзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бір вакыт китәм дигәндә төште күзем басмага. Карасам, бір куркыныч хатын утырган басмага. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра тузгыган сачын тарак. Тында алмыйча торам, куркып кына тешне басып. Шунда яры буендагы куя агачларга басып. Сачларын үргәч тарак сикерде төште суга. Шунда да китте, тамам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Җен оныткан ахры калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше юклыгын белдем дә мин чаптым авылга. Таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны. Эй шабам мин, эй шабам. Ашыгам, тирлим, пишем. Һәм кып-кызу уттай янам. Бер заман борылып баккан идем артка таба. Хәрәбеш! Су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр. Качма, качма! Тукта, тукта, и карак! Ни каласың син аны? Ул бит минем алтын тарак! Качамын, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныш, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып, җиттек авылга бер вакыт. Су анасын куарга күтәрелде барча эт. Хау! Бер туктамый этләр үрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Инде эш җайланды, куркудан тынычландым дидем. И явыз карчык, тарагыңнан кары калдың дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым, мин бик озак чаптым. Силәгә эчтем кыйссаны, алды тарагымны әни. Курка үзе, алса да, уйлый эченнән әллә ни. Яхшы, хуш, батты кояш. Йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде, кичке һава хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык ташык, кемдер тәрәзәгә чиртә бер заман. Ә мин ятам, рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп, йокысыннан торган әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә берлән и пычагым кергән? Су анасы мин. Китер. Кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең угылың, карак. Төшкән айның шәүләсе мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам. Ходай ди, инде мин кайда барыйм? Һичсезлексез шык-ташык безнең тәрәзәне каган. Ул кытышкыч сачларыннан шишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан кутылгач, тынычлангач, әни и ырыштысың. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Яйясе юк дип әйбергә тими башладым.